Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalı için şaktı işler başkara. Olar bilen biz sizinle tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Şahıslerde Fendes Safiullin. Kişinin eyvet sözüne men bik tez ışanıp aldanam. Ant item başka alay bulmayın ikinci günüm tağın ışanamın ikinci kişi. Şaran rayının Şalmalı avulunda meşit açıldı. Bizning tuzilib bitgancha g'ayratli namoz o'qildi shu masjidda. Perim krayı Merekey avulu tarixi. 600 yıl элек уже әйтелә ул авыл булган. Буны исбат итә бу бездән ерак түгел борынгы каберлек. Serdariya ansambli solisti Feyme Kaziyeva. Шулай татар булып калык. Татар жанлы булык, бер-беребезне күтәрик. Mamadış'ta Fayzullin yüzüleri. Bir gene нәрсә жәл оныклар монда булмады. Оныклар монда булган булса, бабайлары белән нәзрәк мактанырлар иде. Республиканың яңа тарихында зур iz калдырган кеше. Татар мәнфәгатьләрен яклап көрәшкән шәхес максималист. Сүзебез сәясәтче Фәндәс Сафиуллин турында. 17 август көнне ул 85 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Милләтпәрвәр шәхес, дәүләт гербы, милли флаг, Татарстан гимны, ике теллек, латын алфавитына күчү идеяләре белән янган ул. Гомумән Татарстанның мөстәкыйльлек турында декларацияны кабул итүдә зур роль уйнаган кеше. Фәндәс Сафиуллин шәхесләр сәхифәсендә. Şişekler yaradan. Табигатьтә йөрергә ярата ул, матурлыкларны күрә белә һәм фотоаппаратына төшереп тә ала. Шатыр таулы гүзәл табигатьле Азнакай районында туып үскән ул. Мәлбәгыш авылында туа, озак та үтми чишмәләргә бай урман эчендә утырган Актүбәгә күченәләр. Әтисе укытучы, тик 5 яшендә ярым ятим кала. 41 елның 2 август көнне Нәдер авылыннан озатуны минутына кадәр хәтерләмим. Кайтмады сугыштан. Әтисе бабасына Фәндәсне укыт дип әйтеп калдырган, аны гыйлемле бабай дип йөрткәннәр. Фарсы һәм борынгы татар телен белгән. Фәндәс Сафиуллинны әби бабасы үстерә. Они лесхозда урман кесә, военизирован лесхозда. Кулп чыксы белән. Норма 6 кубометр көнгә 2 кеше. Әнин бик сирәк күрдем мин шунда. Кечкенә чагындагы әнә шундый вакыйгалар аның хәтерендә тирәнез булып уелып калган. Кеше булып формалашуына тәэсир иткән. Әйтик, бер юлы дуслары белән пәкеле уйнап утырганда атлы кешеләр килеп төшә. Килеп керәләр, нидаем дип кычкыралар. Нидаем култыгы налог түләмәгән өчен нәрсәңне алып китәргә килгәннәр. Буларның бердән бер кәҗәсе бар. Шул кәҗәне Мөхәссән апаның абзарыннан алып чыгып, үзенең күз алдында безнең яшым. Муенына бау салып сыра алып киттеләр. Шунда Мөхәссән апа ишек алдындагы ширемгә капылар менә куллары белән тырнатып шуны кара эзләре калганын хәтерлим. Совет хөкүмәтендәге хакыйкатьсезлек ачуын чыгарган. Хәзердә гаделсезлекләр күрсә каны кыза икән. Нәкъ менә шул сыйфатты сәясәткә китергәндер дә. Тик урау юллары аша үтәргә туры килә. Башта Актүбәдә, аннан көндә 8 чакрым юл узып Мәлбәгыштә укый. Соңрак Бөгелмә татар мәктәбендә белем ала. Аны тәмамлагач, Бөгелмә урамнарында йөрим. Җәяү кайтырга чыктым инде гадәттәгечә. Ул чакта машинада йөри башлады, попутныйга да эләгеп буладыр. Кайтасы да килә, кайтасы да килми. Нишләргә? Кыймада күрәм бер белдерү тора. Продолжается набор военных училище. Башны күтәреп карасам военкомат икән. Тоттым да, кирдем шунда. Сарытау танк училищесына теркәп куялар аны. 2-3 минут эчендә язмышы хәл ителеп тә куя. Тик башта бик авыр булган. Җаным, күңелем, дәртем белән мин хәрби кеше түгел. 34 ел хезмәт итсәм дә мин хәрби кеше булып җитә алмадым. Мин начар командир. Командир буларак мин ярамый командир. Мин үземнең солдатны утка кертә алмас идем. Берничә ел хезмәт иткәч, читтән торып белем алып, укытучы булып китәргә сорый башлый. Озак еллар сөйләшүләрдән соң Белоруссия дәүләт университетына фәлсәфә факультетына керә. Кызыл диплом белән тәмамлый. Аннан Чехословакиядә хезмәт итә, Казанга артиллерия училищесына кайта. 90-91 елда булган сайлаулар үткән гасырның. Ул әкияткә тиң мөмкинчелекләр тудырды сайлауда. Миңа каршы мине бер кем белмәгән Казанда полковник Советской армии
Әле ул чаклар мине яратып бетермиләр иде. Миңа каршы 6 кандидат шуларны үттем бит. Ул вакытта югары советка колхозчылар, укытучылар, табиблар керә. Илдә халыклар тигез хокуклы булмый. Татарстанны тулы хокуклы союздаш республика итү максаты куела. Әгәр ул идея барып чыккан булса, бүген Россиядән да көчле ил булмас иде. Оннан да гадел, оннан да матур ил булмас иде. Бәйсезлек турында декларация кабул итү, конституция кабул итү, референдум үткәрү. 3 зур вакыйга үзәгендә дә Фәндәс Сафиуллин тора. Августның соңгы көннәрендә Ирек мәйданында меңләгән халык җыела. Тарихи көнне бәйсезлек турында декларацияны минбәрдән укучы да Фәндәс Сафиуллин була. Мин авырлыкны сизми дә үштем мен анда гел. Тарихи вакыйга бит. Һәм менә шул елларда үзен чын мәгънәсендә менә шушы куркынычларга бирешмәстәй кеше итеп мисал тудыра белү. Авыр елларда менә шушы яшәү мисалын тудыру, ул аның бик яхшы сыйфаты аны булдыра торган кеше. Аның әзерлегенә мин шаккатам. Ул әйтерсең лә гомер буе депутат булырга әзерләнгән шикелле. Ул экспромтында шул хәтле әйбәт ясый. Кинәт кенә сикереп тора да һәм иң бер кискен моментта үзенең сүзен әйтеп куя. Югары Советта, анан Дәүләт Думасында депутат һәр эшен җиренә җиткереп эшли, әйтәсе сүзен өздереп әйтә, фикерен курыкмыйча белдерә. Тик үзе өчен бер кайчанда бер нәрсәдә сораганы булмый аның. Бәлки кайбер йомышларны сорар, кирәк әйберләр турында сорарга да кирәктер, үтенечләр дә язарга кирәктер. Әмма минем андый гадәтем юк. Башкаларның соравын инде мин калдырмаска тырыша идем. Ул чакта Югары Советка халык бик тиз килеп керә иде. Әгәр депутат эш урынында булса, аны кертеп туган турыдан тур кертәләр. Бернинди турникет, юк бернинди милиционер, карт пенсионер утырады, вахтер. Көнгә 15 кеше кимрәк кермәгәндер менә. Ир кешенең уңышларында хатынының роле зур. Фәндәс Сафиуллин белән хатыны Рәзинәнең бергә гомер итә башлауына да 60 ел узган. Бер авылдан алар, бер сыйныфта укыганнар. Мин аны 3-4 яшеннән беләм. Ул Казан университетын тәмамлады. Почвенный биологический факультет. Укуын тәмамланып көткәч, аны җибәрәләр иде Казакъстанга, распределение белән Казакъстанга җибәрмәдем, алып киттем Белоруссия. Ике улы Белоруссиядә туа, Чехословакиядә мәктәптә укыйлар, югары белемле егетләр. Алар өчен кызарга туры килмәде. Бер кайчан да укыган чакларында да тормышлары киләнгән. Уллары белән горурлана ул. Инде оныкларының баласын да кулына алып сөяргә насыйп булган. Фәндәс Сафиуллин әле дә бер урында эшсез тик утыра алмый. Җәяү йөрергә ярата. Юлы 1 сәгатьтән артмаса автобуска утырмый икән. Көн дә яза. Хатирәләр, публицистика интервьюларын Азатлык һәм тигез хокук өчен дигән китапка да туплаган. Без инде аны үгетләп килдек. Көннәр буе, айлар буе, еллар буе. Фәндәс ага җыйсыналарны китап итеп чыгарык дип һәм без бергәләшеп, күмәк көч белән аның менә шул китабын әзерләп, нәшриятка тапшырып, бастырып чыгарырга аңа булыштык. Һәм бу китап искиткеч мөһим китап Татарстан тарихы өчен, Татарстан өчен. Монда Татарстанның яңа тарихы. Менә бу китапны укыган кеше 90-нчы еллардан башлап бүгенге көнгә кадәр Татарстаннан нинди зур мәсьәләләр күтәрелгән, нинди зур проблемалар күтәрелгән һәм хәл ителгән, яисә хәл ителмәгән, монда һәммәсе дә бар. Монда әйтелгән фикерләрнең әйтә минем оннан бередер монда. Алай булмаса да, ким дигәндә 5тән бер генә. Калганнары менә монда. Әле менә монда туплап утырам ни булмаска, үзем булмасам балалар бәлки шәһәр. Республика бәйсезлеге кеше хукуклары милли университет латин имласы өчен көрәшкән депутат бүген дә җәмәгать эшләренә битараф була алмый. Кайчандыр җир шур биткәндә соңгы хайван да булачак, соңгы үсемлек дә булачак. Соңгы күбәләк тә соңгы халык та калачак. Менә иң соңгы 3 кеше калганда дөньяда шул 3 кешенең берсе татар булсын. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Иманлы авыл, нык авыл. Милләттәшләребез күпләп яшәгән авылларда дин тотучылар саны арта, алар өчен мәчетләр төзелә. Башкортстанның Шаран районында бер юлы Дүрмән һәм Чалмалы авылларында иман йортлары ачылган. Тантанада Русия мөселманнары үзәк диния нәзарәте рәисе баш мөфти Тәлгать Таҗдин да катнашкан. Шаран районының Дүрмән авылы белән узган тапшыруыбызда таныштырган идек инде. Чиратта Чалмалы. Әлеге авыл буйлап экскурсияда хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова булып кайтты.
Риваят буенча берничә гасыр элек Тегермәнле Елга авылында яшәүчеләр менә шушындый чалма киеп йөргән. Авыл кырыннан үтеп китүчеләр аларга чалмалылар дип эндәшкәч, авыл да үз исемен үзгәрткән дигән фараз бар. Совет власте заманында мәчет юк ителгәч, Чалмалыда азан тавышы бары тик 21 гасырда яңгырый. 8 ел элек биредә иман йорты төзелә башлый. Ярдәмгә хәйриячеләр килә. Мәчетнең имамы Ринат Мөхәммәтшин исә һөнәре буенча төзүче буларак төзелеш эшләренең сыйфатын тикшереп бара. Идән җылы, бөтен безнең намазлар идәндә битен ткәрәбез, идәндә утырабыз. Идән җылы бердән, икенчедән менә уйлап эшләдем бит инде менә хатын-кызларга кергә аерым ишек, теге яктан керәләр. Нәйратларга кергә аерым ишек. Тарихи мәгълүматларда караганда Шаран районының Чалмалы авылы 17 гасырда барлыкка килгән. Монда килеп инде төпләнгәннәр, типтәрләр. Шул гомердән башлап бу авыл үсә, елдан-ел матурлана. Заман җилләре ничек кенә авыр булса да, бездә монда биредә халык яши, өйләр төзиләр, гаиләләр коралар. Бүген авылда балалар бакчасы, мәктәп эшли. Белем йортында туган якны өйрәнү музее да бар. Анда авыл халкы бүләк иткән экспонатлар тупланган. Алар арасында хәтта мамонт сөяген дә күрергә мөмкин. Аны Чалмалыга якын урнашкан Дүрмән авылында тапканнар. Музейга яшьрәк укучылар килә. Биредә балаларны кызыксындырырлык әйберләр шактый. Без инде укытучылар шушы музейга балалар белән бик еш керәбез. Класс сәгатьләре шушында үткәрәбез. Шуннан әдәби әсәрләр укыгачтым. Шундый сүзләр килеп чыга бит инде. Чобата, мәсәлән, киле нәрсә, җилпуш, нәрсә ул. Менә без алып керәбез дә шушында. Менә нәрсә ул. Яларда хәтер кала бит инде. Музейның аерым почмагы узган гасыр башында Чалмалыда ачылган мәктәпнең беренче укытучысы Мулла Миргалишир Бекчуринга багышланган. Аның турында мәгълүматны узак еллар мәктәп директоры булып эшләгән география укытучысы Афида Гыйниятова туплаган. Ул Истанбулда укып, Төркиядә Истанбулда укып, авылга мулла булып кайта. Кайту белән мәдрәсәдә дин дәресләре укыта башлый. Ул шул заманның алдынгы карашлы кеше буларак, монда инде авылда мәдрәсәдә дөньяви фәннәрне укыту кирәклеген аңлый. Һәм шушы фәннәрне мәдрәсәдә укытырга рөхсәт алу өчен күп дини оешмаларга, югары оешмаларга йөреп рөхсәт ала. Авыл халкы тарихка ихтирам белән караса да бүгенге белән яшәргә тырыша. Яратып дөнья көтә. Чалмалыда йортлар саны да үсә. Чалмалы авылында инде безнең бүген 511 кеше яши. Алар инде төрле янҗалык егәләр, балык белән шөгыльләнәләр, тажылык белән маллар үстерәләр, кош-корт үстерәләр. Һәрберсендә инде менә һәрбер хатада безнең бүленгән 2 гектар җир алынган, алар анда игенчелек егәләр, пишән шуна чабалар, шуның белән дөнья күрәләр инде. Шаран районында мәчетләр саны арта. Бүген алар 19. Дингә тартылучы милләттәшләребез өчен тиздән Күгәрче бүләк һәм Яңа Таулар авылларында гыйбадәтханәләр салынып бетәчәк. Башкортстанның Шаран районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Пермь крае Мәрәкәй авылы тарихы. 600 ел элек уже әйтелә ул авыл булган. Буны исбат итә бу бездән ерак түгел борынгы каберлек. Сәрдәрия ансамбле солисты Фәймә Казиева. Шулай татар булып калык. Татар жанлы булык, бер-беребезне күтәрик. Мамадышта Файзуллин йөзүләре. Бер генә нәрсә жәл, оныкларымда булмады. Оныклар булган булса, бабайлары белән нәзрәк мактанырлар иде. Сылва ирин татарлары турында сөйләүбезне дәвам иттерәбез. Бүген без Пермь краеның Мәрәкәй авылына сәяхәт кыларбыз. Беренче чиратта әлеге җирлек үзенең бай тарихы белән җәлеп итә. Авыл әле Алтын Урда чорында ук корылган була. Ягъни бу татарларның монда җирле халык булуын, әлеге биләмәләрне үз кулында тотканын күрсәтә. Айзат Шәймәрданов авылының бу һәм башка тарихи сәхифәләре турында сөйләр. Пермь татарларының кайсы гына авылына барма, җырлап, биеп, якты йөз белән каршы алалар. Яше дә, өлкәннәре дә.
Безнең җиребез Мәрәкәй авылы табигатьнең иң ямьле җирендә урнашкан. Чыннан да Мәрәкәй авылы табигатьнең гүзәл бер урынында урнашкан. Авыл эченнән Талас елгасы уза. Авылның элеккеге исеме дә шуңа бәйле булуы бар. Бу авылның исеме элек Улы Тәләс дип әйтелгән. Улы Тәләс ул каян килә? Тәләс ул Алтайдан килгән. Телец, озеро Телец, ул нашу яклардан исеме кайда шул килгән. Ансы бер версия. Икенче версия буенча Талас. Мәрәкәй авылы борынгы тарихлы авыл. Аның башлангыч чоры башкалардан нык аерыла. Алтын Урда чорыннан ук башлана. 600 ел элек уже әйтелә ул авыл булган. Буны исбат итә бу бездән ерак түгел борынгы каберлек беренче булып анда хан кызы җыелган, күмелгән. Монда төрле халыклар яшәгән, татарлардан башка Удмурт, Чермеш. Бу җирләр урыс кулына төшкәч, ягъни татар ханлыклары таркалгач, татарлар тоткан биләмәләр бермә-бер кими. Күрше тирәдә урыслар яши башлый. Шуннан соң Суда, Медянка, Шарынина дигән урыс авыллары барлыкка килә. Татарлар бу урыннарга күчеп утырырга мәҗбүр була. Улы Тәрәс авылындагы хуҗалыклар да искәрмә булмый. Ахыр чиктә авылда Мәрәкәй исемле күп гаиләле карт нәселе генә утырып кала. Без Кипшах халкынан килгән, Ногай арыдасынан шуннан килгән халык. Мәрәкәй зиратында борынгы каберлекләренең күпчелеге хәзер 20нче йөз башына туры килә. Кул язмалары булды. Безнең атаклы муллабыз Хайдар Садыр Исламов Уфада укыган Ирзаттин Фәхреддин. Ирзаттин Фәхреддин. Шул 22нче елда аңа диплом биреп чыгара Уфа духовный мәдрәсәсендә. Мәрәкәй халкы элек сәүдә, аучылык белән шөгыльләнгән. Алар җыйнап аналар. Мәрәкәй авылы Бөек Ватан сугышында 39 кешесен югалта. Һәйкәлләрен яңартканнар, үстенә ярым ай куйганнар. Муса Җәлилнең вахшат шигырен Мәрәкәйдә аеруча дулкынландыргыч итеп укыйлар кебек. Халыкны зур борынлы, ямьсез бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Муса Җәлилнең авылга катнашы булмаса да, аны якын күрәләр. Моның үзенә күрә бер бәйләнеше дә бар. Мәрәкәй авылыннан сугышка китүчеләр арасында Нәҗип Гәрәевне аерым атарга кирәк. Ул әсирлеккә эләккәч, Идел Урал легионына кушыла. Анда Муса Җәлил белән таныша һәм аның тарафдары булып китә диләр авылда. Нәҗип Гәрәевне Җәлил гармунчы Урал егете дип йөрткән. 1944 елның августында Нәҗип һәм тагын 10 кешене Моабит төрмәсенә ябалар. Сугыш беткәч алар иреккә чыгарыла. 46 елда ул үз авылына кайта. Нәҗип Гәрәев күп еллар Мәрәкәй башлангыч мәктәбен җитәкли, аннан Шарынина авылы мәктәбе мөдире булып тора. Ләкин бүген авылда инде мәктәп юк. Балалар рус авылына йөреп укыйлар. Без үзебездә булган вакытта, мәктәп булган вакытта татар телен 5 сәгать укыта идек. 2 сәгать уку дәресләре, 3 сәгать грамматика дәресләре керәйде. Хәзерге вакытта рус мәктәбендә укыган балаларга 1 сәгатьтә татар теле кертелми. Һәм шуңа күрә балалар татар хәрефләрен танымыйлар да. Күп вакыт менә кичкенә балалар да очрыйлар русча сөйләшәләр. Хәзер Мәрәкәйдә яңа мәчет салынган. Бу зур өметләр уята, чөнки аны дин һәм мәгариф үзәге итеп кормакчылар. Бу һәм авылның бүгенге яшәеше хакында киләсе чыгарылышта карарсыз. Айза Шаймарданов, Татарлар, Пермь крае. Хәзер Свердлов өлкәсе Әрәкәй авылына чакырабыз сезне. Әлеге сала Россия Федерациясының атказанган халык иҗаты коллективы Сәрдәрия җыр һәм бию татар халык фольклор ансамбле белән данлыклы. 1958 елда оеша ул. 100дән артык катнашучы 4 буын кешеләрен берләштергән. Бүген сезне Сәрдәрия ансамбленең солисты Фәймә Казиев белән таныштырасыбыз килә. Фәймә ханым 55 ел дәвамында шул төркемдә иҗаттан башка яши алмыйм ди. Әлеге ансамбльдә катнашучылар инде ярты илне урап чыкканнар. Әле бүген дә хәрәкәттә. Төбәкләрдә нинди генә чара булмасын, үзәктә алар. Җырлап биеп яшәүе күпкә күңеллерәк шулдай ансамбльгә 55 ел дәвамында йөрүче Фәймә Казиева. Кайвакытта балалар ширли торганнары, икесе дә берсендә бигрәк нык ширлиләр. Без нигә вакытта Свердловскка смотрга китәбез. Ширләгәннәрне дә карамый шулай кирәк дип чыгып китә торган.
79 яшь Фәйма апага Әрәкәй милли мәдәни комплексында уза торган бер генә мастер-классны да калдырмый ул. Айруча Казаннан килгән белгечләрне тыңларга яратам. Гомумән укытучы кеше гомер буе укый инде ди. Әрәкәй авылында башлангыч сыйныфларда аннан тарих һәм җәмгыять белемнәрен укыткан. Тумышы белән Пермь краеннан, әтисе Әрәкәйнеке. Әтиемне юллама буенча бардага эшкә җибәргәннәр. Шунда әни белән танышканнар ди Фәйма апа. 61 елда аннан соң әти авылыма кайтам дип әйтә башлады. Нижний Сергейга инспектор районы булып әти урнашты. Мин аннан соң инде укытайм вакытта половинка дигән җирдә укыта башладым. Шунда Әрәкәйнең Мулланур исемле егете белән таныша, өйләнешәләр, 2 бала үстерәләр. Кызганыч, ире фаҗигале төстә вафат була. 1994 елда Әди бабый белән кавышалар. Ул да яшьли тол калган. Кортлыкта бергә яшәү кирәк, ялгызлыктан да авыр нәрсә юк диялар. Дөрес, балалары да ташламый, аралашып яшиләр. Без килгәндә кунакта Фәйма апаның кызы Динара иде. Кул эшләренә дә оста булып чыкты ул. Шушы төбәккә генә хас чигү белән шөгыльләнә. Шөгыльләнүем, наверное, башланды 16 яшьтә Румыниягә китергә тиешик. Ә менә шушындый кайылган алчыпрәкләр әзие. Шул вакытта Немия әйтте дә, давай попробуй сама теп, үзең эшләп кара әле теп, эшли башладым. Менә 15нче еллардан башлап, наверное, вот постоянно что-нибудь да берәй нимә шигеп торабыз. Соңгы вакытта ул япкычлар шигә башлаган. Бүләккә өләшәм ди. Хәзерге көндә бик актуаль булган битлекләр дә милли шигүле. Эшләнмәләр белән кызыксынучылар, сораучылар да күп икән. Бөтәрсе дә белеп торалар, что мин шуның белән шөгыльләнәм. Мин аларга тоже эштә сотрудникларга да, коллегаларга да шундый фартуклар бүләк иткәнем бар. Телебез, йолаларыбыз, гореф-гадәтләребезне саклап калып, яшь буынга тапшыруда Сәрдәрья ансамбленең дә өлеше зур иде. Балалар бакчасы чорыннан ук шул ансамбльдә булдык. Ә кечкенәдән алган тәрбия гомер буена юлдаш ди Динара ханым. Үз милләтен ихтирам иткән халык башкаларга да кызыклы һәм хөрмәтле шул. Шулай татар булып калык. Татар җанлы булык, бер-беребезне күтәргә тырышыйк шулай. Бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп яшик. Гөлия Садыйкова, татарлар, Әрәкәй авылы, Свердлов өлкәсе. Быел Мамадыш шәһәрендә Файзуллин йөзүләренең 43-нчесе узды. Бу матур чара ел сайын үткәрелә. Аны башлап бирүче Татарстанның халык шагыйре Раул Файзуллин. Казаннан 20ләп торган кешедән иҗат әһелләре, язучылар, журналистлар катнашында узды ул. Сезнең игътибарга Мамадыш телевидениесе ярдәм белән әзерләнгән видео язманы тәкъдим итәбез. Файзуллин йөзүләре әдәби, мәдәни һәм спорт бәйрәме. Ул җәй көне августның 1 көннәрендә Равил Файзуллинның 4 августагы туган көне тирәсендәрәк үтә. Быел үзенчәлеге бар. Ул күркәм очрашулардан башланды. Әйе, әлегә әдәбият һәм спорт бәйрәме хәзер эстафета булып, бер районнан икенчесенә күчә. Яшел Үзән, Арча, Бөгелмә булар барысы да татар язучыларын каршы алып, үз елгаларында уңайлы шартларда йөзү мөмкинлеген тудырган районнар. Без халык белән икән, без сезнең халык әле әдәбият, сәнгать белән бик кызыксына икән, һәм дә безнең киләчәгебез бар икән дигән зур өметләр тудырды бу. Быел Мансур Зиннуров инициативасы белән бәйрәм Мамадышта узды. Килү белән суга чуммадылар. Мамадыш шәһәре Татарстан язучылар берлеге рәисе Иркаил Зайдулла җитәкчелегендәге язучылар делегациясын иртәнге чәй белән каршы алды. Аннары шәһәр үзәгендә Шәйхи Маннур бюсты янында районның әдәбият сөючеләр катнашында матур гына кичә оештырылды. Сәламләүләр һәм шигырь җыр белән. Халык җыелып килгән. Әгәр дә халык булмаса, йөзәм ул язучы, язам ул язучы, ул турда кызык булмас иде аның бер үзе генә булганда. Шушы тикле халык килеп, шундый күтәреп алып язучыларны белеп торулары язучылар өчен дә күңелле, халык өчен дә күңелле. Кунакларны Мамадыш районы башлыгы Анатолий Иванов та сәламләде. Шушы үзебезнең набережныйда пляж ачып җибәрәбез. Бу әле беренче пляж. Татарстандагы түгел, Россиядә дә менә мондай благоустроение дип әйтәбез. Язучылар туган якны өйрәнү музеена кереп, район тарихы белән танышып чыкканнан соң Ныкрат буена юл алдылар. 600 метр киңлектә Ныкрат аша йөзү иде бу. Инде күптәннән ветканы аркылы йөзеп чыгасым килеп йөридер идем. Бер генә нәрсә, жәл
оныклар монда булмады. Оныклар монда булган булса, бабайлары белән нәзрәк мактанырлар иде. Может, үзләре дә йөзәрләр иде. Агым көчле, катнашучылар арасында аркылы йөзүчеләр өчәү генә булып чыкты. 78 яшен тутырган Равил Файзуллин, аның 19 яшьлек улы Газиз һәм телевидение журналисты хезмәттәшебез Данил Гыниятов. Мамадыш телевидениесе ярдәме белән Ләйсән Асадретдинова, татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыру һәр вакыт сезнең белән элемтәдә. Хәбәрләрегезне сез дә җиткерә аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Адресыбыз экраннарда. Шулай ук Instagram шелтәрендә татарлар тапшыруның ал хәбәрен җиткереп торабыз. Бездән аерылмагыз. Сау булыгыз.